бірінші ураза тәжірибесі турында сөз алып барғанда, қызғанышқа қаршы ғаиләбездә ураза тоту традициясы үз вакытында сакланмаган иде. Мәрхүм әтием бары тик үзенең хатирәләрендә ничек итеп аның әбисе әле 40-нчы елларда сугыш вакытында, сугыштан соңгы елларда аның ураза тотарга үгітләуі, ураза тұтқан турда темсили иде, әмма кызганычка каршы инде бу фарыз гамәлебез гаиләдә традиция буларак сакланмаган иде. Һәм мин үзем Коранны укып, намаз укый башлагач кына ураза тота башладым. Бу 2003-2004 елларда булган вакыйгалар инде. Һәм ул беренче тоткан уразаларым инде 18 яшьләр тулганда иде. Һәм мин ул вакытта спорт белән шөгыльләнә идем профессиональ рәвештә. Һәм спорт белән шөгыльләнеп, әлбәттә, бераз кыенрак иде уразаны тотарга, чөнки тренировкалар, сборлар, ярышка әзерләнү вакыты иде. Ул ялгышмасам октябрь ахыры, ноябрь башы иде, бик тә актив сезон иде. Һәм инде тәвәккәлләп, бисмилла әйтеп, ураза тота башладым. Һәм беренче ел кыенрак булса да, киләсе елларны инде җиңел генә рәвештә тренировкаларда да булып, ярышларда да катнашып, ураза тотып булды, әлхәмдүлилләh. Аллаһ Тәгалә көч ярдәм бирде. Зур физик нагрузкалар булса да, ураза тотып булды һәм ураза җиңел генә уза иде.